Газиз тавышлар, Казан утлары журналы һәм Татарстан радиосы тәкъдим итә. Хәерле көн, хөрмәтле тыңлаучылар. Татарстан дулкынында тапшыруның якшәмбе чыгарылышын игътибарыгызга Батыр Харисов тәкъдим итә. Һәм без аны моңлы һәм мәгънәле бер җыр белән башлап җибәрик. Игътибар белән тыңлыйк әле, чөнки аның шигыре безнең тапшыруыбызга бер ачкыч булачак. Başları şaulur jilden mi, yağmurdan mı? Elle yıllarga silisi mumları ağırdan mı? Jillerle sibir acırlar, yapraklar tuzup kalar. Gözge vurmak üzerinden ömürler uzun barar. Jillerle sibir acırlar, yapraklar tuzup kalar. Gözge vurmak üzerinden ömürler uzun barar. Başları bizning bərgədiyi Şularını tınlıysan buğay Ağaçlar şovliyi Jillərə sivir acırlar Yapraklar tuzup qalar Gözge vurmaq üzərindən ömürlər uzun barar Jillərə sivir acırlar Yapraklar tuzup qalar Gözge vurmak üzerinden ömürler uzun barar. Şaklarda düzelir gönlün canı İsabır iken urmanlar şovlilarına varır Jillerle sivir acırlar yapraklar tuzup kalar Gözge vurmak üzerinden ömürler uzun barar Jillerle sivir acırlar yapraklar tuzup kalar Gözge vurmak üzerinden ömürler uzun barar Jillerle sivir acırlar yapraklar tuzup
Эфирда Татарстан дулкынында тапшыруы. Әлегенә Айдар Фәйзрахманов башкаруында Гомерләр узып бара дигән җыр яңгырады. Аның музыкасын Мәсгудә Шәмсетдинова, шигырен Хараз Әюпов иҗат иткән. Хараз Гыйльмәгали улы Әюпов 1946 елның 21 августында Мөслим районы Түреш авылында дөньяга килә. Түрештә башлангыч белем ала. 1964 елда Күбәк урта мәктәбен тәмамлый. 1964-1969 елларда Казан дәүләт университетының татар теле һәм әдәбияты бүлегендә укый. Аны тәмамлагач, Авыл утлары исемендәге Мөслим районы газетасында эшли башлый. 1972 елда гаиләсе белән Казанга күченеп килә. Бер ара Татарстан яшьләре газетасында эшләгәч, Татарстан китап нәшриятына күчә һәм аның шушыннан соңгы гомере нәшрият белән бәйләнгән. Шушында ул баш мөхәррир дәрәҗәсенә кадәр күтәрелә. Беренче шигырьләре 60-нчы еллар башында языла. Алар район һәм республика матбугатында дөнья күрә. 1980 елда Ышаныч исемле беренче җыентыгы басылып чыга. Укучыларга шулай ук Кояшлы яңгыр, Каен балкышы, Таң суы, Төнге кояшлар, Сабыр савытлары, Ташка язганнар сөюне, Җәяүле буран, Көй эзләү, Ут аркылы сикерү, Йөз яктысы, рус телендәге Летние течение китаплары аша таныш. Хараз Әюпов Татарстан Республикасының атказанган сәнгать эшлеклесе дигән мактаулы исемгә лаек була. 2008 елның 7 октябрендә кинәт вафат була. Кабере Мөслим районы Түреш авылы зиратында. Вафатыннан соң аңа Татарстан язучылар берлегенең Гаяз Исхакый исемендәге премиясе бирелә. Хараз Әюповның шигырьләрен үз укуында тыңлыйк. Татарстан радиосы фондында сакланучы язмалар. Баш очында күкләр нинди тирән, офыклар киң, көннәр нинди якты. Үтәр юлың шул яктылык аша, туыңнан туфрагыңа чаклы. Мәңгелеккә китеп югаласың, шул яктыга кирип чыгасың да. Үзең белән көн яктысын түгел, алып китә алмыйсың шырасында. Яктылыкта калып буладыр ул. Кушсаң гына аңа үз яктыңны. Туыңнан туфрагыңа чаклы түгәсең бар әле йөз яктыңны. Заманда миңа хөрмәтле шагыйребез Хәсән ага Туфан турында истәлекләр китабын туплап басмага әзерләргә туры килгән иде. Менә шул тәэсир белән язылган бер шигырь. Китап әзерлибез. Калын папка истәлекләр Туфан турындагы. Калка Туфан. Хәтерләрдән калка, киртәләрне җимереп юлындагы. Еллар аша, ут давыллар аша калка Туфан. Уралларны кисеп, төрмәләрне ватып килеп чыга. Дертләп китә вакыт, әллә ничек. Ак буеннан, ерак ком шүленнән, йөзләрендә учак шәүләләре. Алкып килеп чыга ил өстенә Туфан. Болытларга җитә гәүдәләре. Галәм түрендәге йолдызлардан, мәңгелектән инде карап тора. Кешеләргә язмыш үлем биргән. Китми Туфан аңа карап кына. Кайта-кайта йөрәкләрне бәйләп йөри әле җылы, армас бер кул. Калка Туфан. Еллар уйлап калка. Китапларга гына сыймастыр ул. Сыймастыр. Хараз Әюповның якты рухын искә алу тапшыруын дәвам иттереп, аның 5 вакыт намаз поэмасына нигезләп эшләнелгән «Әгъузу биллаһи ниятләдем намаз» дип аталган әдәби музыкаль композициясын тыңлыйк. Ирек Бахман укуында яңгырый. Газраил
тыйылганчы, әҗәл угы кадалганчы, билең телең тотылганчы, укы Qur'an илә намаз. Сузып калып касалганчы, итеп үреләргә куйганчы, җавапларыңны биргәнче, укы Qur'an илә намаз. Укы иртән намазыңны, кошлар тыңлар авазыңны, ышанма угыл кызыңа, укы Qur'an илә намаз. Әһлеңнән йөрак, киярсең җиңсез афрак, өсте тахта төбе туфрак, шу өеңне уйла мескен, шайтан сиңа сөйелмәсен. Тезгеніңні бәйләмәсін, хаққа дұшман әйләмәсін, укы Qur'an илә намаз. Әғузу билләһи. Ниетләдем намаз. Намазлығым минем язылмаган кәгазь. Юнәлде рухым изге кыйбла якка. Шул тараф иде ул әнкәм исән чакта. Кыйбла үзгәрмидер, үзгәрә тик инсан. Инде һәммә эшне кылып була кылсаң. Беләм кычкырырлар, булмый намаз булай. Юри кыланмыймын, ярлыкасын Ходай. Нишлим, гыйлемлегем шуңа гына җиткәч, бәлки рәхмәтеннән әле мәхрүм итмәс. Газизән кәм рухы рәнҗемәсәң иде. Заман хастасыннан аралашы мине. Намазлыгым кәгазь, баш ырасы акка. Я Раббим, безне яман ширдән сакла. Бик тиз юга бит ул, төшә йөрәгеңә, бисмилланы хәзер әйтми кемнәр генә. Хак Тәгалә исемен битлек итеп киеп, гөнаһ эшләр кыла адәм тау-тау өеп. Кояш ярлыкасын галәм, син ни кылырсың, нишләтерсең каләм. Асылына төшми куя күрмә нокта, намазлыгың кәгазь, башың намазлыкта. Кабул була күрсен, шын ихластан язам. Яңа, якты күнгә кирип килә Казан. Bismillah eşelerinin başı, Bismillah küngüller huşu, Bismillah imanın nuri, Bismillah imanın nuri, eyte kurun Bismillah'ı. Orkımganın ultuharet, İşlerin bulur mübarek, taharet alıp gamel kılsan,
taharat alıp gamel kılsan uranın bulur cennet. Uqı irten namazını alırsın küpe sevabını. Ulep zirastına kırgış, ulep zirastına kırgış, kurmetsin gur kadabını. İrte tırpı tağa kırsan, şeytan vesvese kıyılır, şul vakitte gamel kılsak. Şul vakitte gamel kılsak, firişteler dua kıyılır. Гомерләрнең илә туры җиткән. Аерылып казна эшеннән куеп торып дөнья мәшәкатен кемлегемне искә төшерәм. Теләк-теләр изге сәгатьләрдә, фәрештәләр иңәр минутта үз-үземне искә төшерәмен. Ходай барын белә торып та. Бу юлларны укымый устуган. Көфір сүздән әгәр курыксаң, дәшмәүңне көтә, яшәүңне оныттыра дөнья онытсаң. Әдәмнәр дә юктан бар булмыйдыр. Шушындадыр нәсел нәсәбем. Ник соң булай газиз нәселемнең кадерләрен белмей яшәдем. Учагыннан читкә тәгәрәгән утлы күмер пыскып сүнәчәк, киләчәк бар. Әмма сүнгәннәргә килмәячәк бит ул киләчәк. 7 бабаң карап тора сиңа, 7-нең дә 7 бабасы. Күзләренә күренер дә идең, югалгансың, каян табасы. Гомерләрнең илә туры җиткән, синдә гаман сабый акылы. Фәрештәләр канатында гына сикермәче еллар аркылы. Намазлыкка башың урасыңмы, йылыйсыңмы җиргә капланып? Гамәл кирәк адәм баласына, яшәгәнен җирдә акларлык. Бер Ходаем гафу әйләр әле, бер ярлыкар дип уйлама. Ходай бит ул сиңа үзең кеше булсаң гына Ходай булала. Саждәләргә китәм, аягына килеп җыгылам үткәннәрнең. Үз-үземне мәңге таба алмамын, кабул булмый калса бу догам. Rabbim Allah diye Musa, mima cennet bularmadı. Sina cennet bular Musa, kılgan gamellerim bulsa. Rabbim Allah diye Musa, mima cennet bularmadı. Sina cennet bular Musa, uqıgan namazım bulsa. Rabbim Allah diye Musa, mima cennet bularmadı. Sina cennet bular Musa, tutkan ruzalarım bulsa. Rabbim Allah diye Musa, mima cennet bularmadı. Sina
Кешеләрең разый булса, Раббым Аллах диде Муса, миңа җәннәт булармады, сиңа җәннәт булар булса, атаң анаң разый булса, сиңа җәннәт булар булса, атаң анаң разый булса. Якынрак булыр дип өммәтемә язып тайып кирсәң намаз ниятенә бүлдерәләр. Алардан һич котылмак юк. Башкайма катлы уйлар килә. Мәңгелекнең юл өстендә әле дә син бар. Алмаштырып булмый торган гынахкар. Сыялырмы Ходай җәйгән намазлыкка? Хәлләреңә инде синең дөньялар тар. Гомереңне казаларга калдыргансың, ничек итеп кайтарыплар алырга соң? Сорап тормый нитми генә чыгачаклар, тере мәйтләр ичендә бар ул Ясин. Бүтән тагын кемнән сорыйм, и Раббым, җир йөзенә гыйбрәт өчен ник яраттың? Үлмәс бурын мәхрум иткәч йөрәгемнән милләттәшләр каршысында ник ират мин? Каләм шаһид, акка кара, карага ак, гомер буе шуны яза кабат-кабат. Безнең өчен иман шулдыр. Бу дөньяның карасына мана-мана җаның агарт. Ул Мөхәммәд дөньяга тәшриф итәр, вакыт иреште кәлимәте хәйрел бәшәр. Инди аның кәлимәсе булды анык, бу галәмәт захир булды аңланык. Ул Рабигъел әвәл аенда иде, 12-нче киче дүшәмбе иде. Диви күрдем ул Мөхәммәд анасы, бер гаҗәп нурына кояшның яктысы. Аят итеп чыкты имнән шул заман, күпләргә тик нур белән тулды җиһан. Эш галәмдә һидигелди эш җирдә, аралары бик ерак бер-беренә. Беринә шәрик, беринә гарип тә анык, берсесенә бурасында калганың. Bildim olda mübarek nuri, zahir oldu kelimesinden ameli. İndi gökten küfenişte safı-saf, kavvetimi kıldılar üyüm tabak. Zahir oldu defaten 3 kur kızı, bilgisi olmadı kaydan kirdi ki. İşisi de yanıma oturdiler, Mustafa kiledi yuğat irdiler. Dediler oğlum gibi hürmetini, ul Xuda hiçbir anama vermedi. Bir oluk devlet iyesi bulasın, halkı körken bir oğul tuğdırasın. Dini emine vakılı ciddi tamam, kimi indi dünyaya hayırlanan. Esselikten susadım
yatqadı. Şu vakit erişirdiler şirmeti. Ak idi qardan dahi salqan idi. Bu kibiden dünyada hiç yok idi. Eştim qağanı barşa ağzım budanır. Eşile hem dışıma da turdanır. Kildi bir akış qadan ile ışık. Arkamı sıfadı kulumda düşür. Tuğda ul sağatta ul sultan idir. Nüre garık kul ise bağlamin. Gar şefaat lazım olsa izlegiz. Ul Resulünün sünnetinden bizmegiz. Muhammed Mustafa-i Resul. Kıl şefaat bizlerge nevmil nezul. Kıl şefaat bizlerge nevmil nezul. Сеңа белгілі тәңірім, дәхри боласы едім. Юғыса әткәм-әнкәмнің ғазиз баласы едім. Шандық міне ул шақта оларның дұғасына, юққа десіңмі шул хәтлі зәхмәтләр йығасына. Йылларны күп мижлатып, мәңгілік қарғыш алғаш, жетер микән тәулігіне 5 кенә вақыт намаз. Bütün mirge күрсәткәнне bir Xudaydan яшердек, рәнҗидер әнкәйләрдән алып калган бәхиллек. Барын бар да ул кыйбла, намазлык та актагын. Сынкайларым белән катып, сыгылып шәршагым. Синнән дә сорар улларың, каласы килер алып. İzgilik var mı canında bir hayır fatihalık? İslerime düşürmegiz, dəhri bulasıydım. Qayşandır ətkəm-ənkəmnin ғaziz balasıydım. Ut yutup izlep kilgendir şularının dağaları. Biz ışarmağan idik de, dürüske çığa barı. Şırları büten bulsa da gameli yılası bir, ahiret de dünyanı afetten yılasıdır. Dünyada yem biter şunda, halı gider unga sulga, izgi gamel hiç kılmasalar, tamam mal küp bulur kulda. Ata-anada gayret biter, balalarda şefkat biter, tuğanlarda rahim biter, mine şundi zaman jiter, binaları büyük bular, işi tulu zinnet bular, din dünyası bozuk bular, mine şundi zaman jiter, din gilimin bitirirler, fen gilimin küterler, şunun bilen gün görürler, mine şundi zaman jiter, canları hiç tыныш bulmaz, tenleri hem sihat bulmaz, qaydan ikenin hiç bilmez,
менә шундый заман җитәр. Яхшылыкка юл куймаслар, яманлыкка сүз катмаслар, хак сүзгә һич ышанмаслар. Менә шундый заман җитәр. Дин иясе гаҗиз булыр, намазлары зәгыйф булыр, зәкат бурыч булып калыр. Менә шундый заман җитәр. Атасыз бала күп булыр, маллы кеше саран булыр, мәҗлесләрдә уен булыр. Менә шундый заман җитәр. Мәҗлесләрдә уен булыр. Менә шундый zaman җитәр. Җиткәндер бу. Юкса заманасы азгыннарга булай азарлык та, килер көннең асыл яктылыгы бабайлардан калган намазлыкта. Шул яктыга җанны куям бүген, аның белән чыгам иртәгәмә. Намазлыгың кәгазь генә бит дип, эй укучым, мине битерләмә. Ходай миңа шулай насыйп иткән. Гамәлләрең синең ихлас булсын. Көне буе шунда башырасы, укымыйча калыйм ничек монысын. Үзе белеп күреп тора бит ул, безгә беркем намаз өйрәтмәде. Шушы намазлыкка ятып җылый гаҗиз бәндәләрнең йөрәкләре. Еллар буе мин шуларны укыйм. Дугам шулдыр, изгелектә ният. Бабайлардан калган яктылыктыр, күңелләрне шул яктыга иярт. Иртәгә дә таңнар атасы бар, яктылыкка фида булсын җаным. Изге теләк белән тәмам иттем намазымны. Я илаһи, амин. Sabırlıktır iman nuru, sabır birsin Teala Allah. Sabırlar cennetke kirir, Allah'ın rahmetin görür. Sabırsızlar cehennemde, sabır birsin Teala Allah. Sabırga cennetim dedi, sabırga devletim dedi, sabırga rahmetim dedi,
sabır birsin Teal Allah. Sabır etken bendelerni izgilerden sanağanlar, sabırlıkının savabını kitaplardan qarağanlar. Tüze almay yürek sızar, gözlerden yaşlar kıyılar. Sabırlarını Allah siyar, sabır birsin Teal Allah. Хорас Әюповның 5 вакыт намаз поэмасына нигезләп эшләнелгән «Әгъузу биллаһи ниятләдем намаз» дип аталган әдәби музыкаль композициясын тыңладык. Ирек Бахман укуында яңгырады. Шушы тапшыруыбызны аның шигыренә Зөфәр Хәйретдинов иҗат иткән «Миләш» дигән җыр белән тәмамлыйк. Җырны көй авторы үзе башкара. Түрендә миләш киелә җил тигәч, тәрәзәгә карап кызара. Изгәленмә миләш, ул син якын сердәшем, мәхәббәтен көткән кызларга. Язын көздән димә башкаеңны, идә йөрәкләрен тыңла көндә син. Әйтмә таң җиленә, бәлки күздән генә, ятлар бер үк сизә күрмәсен. Язын көздән димә башкаеңны, идә йөрәкләрен тыңла көндә син. Әйтмә таң җиленә, бәлки күздән генә, ятлар бер үк сизә күрмәсен. Алмасаң миләш, сандуғашка өндәш, җырларыңа кушылып сайрасың. Үздәкләрне өстен онтылмаслык итсен, уфтанмаган егет калмасын. Язын көздән димә башкаеңны, идә йөрәкләрен тыңла көндә син. Әйтмә таң җиленә, бәлки күздән генә, ятлар бер үк сизә күрмәсен. Язын көздән димә башкаеңны, идә йөрәкләрен тыңла көндә син. Әйтмә таң җиленә, бәлки күздән генә, ятлар бер үк сизә күрмәсен. Түрендә миләш, авыл берни белмәс, ник кызарган болай димәсләр. Яшьрен яна, кулын болгап ала, әллә кызлар, әллә миләшләр. Язын көздән димә башкаеңны, идә йөрәкләрен тыңла көндә син. Әйтмә таң җиленә, бәлки күздән генә, яклар бер үк сизә күрмәсен. Язын көздән димә башкаеңны, идә йөрәкләрен тыңла көндә син. Әйтмә таң җиленә, бәлки күздән генә, ятлар бер үк сизә күрмәсен. Әйтмә таң җиленә, бәлки күздән генә, ятлар бер үк сизә күрмәсен. Ятлар бер үк сизә күрмәсен.